Әйдә безнең дусларыбызга күрсәтик. Әйдә. Менә Монда тагын бик күп йомыркалар. Benim ayıkım. Sonra 3 ver. Монда кратер, бәлки ул йомырка туып өчен. Һәм бик күп төрле пакетлар. Һәм безнең инструкция бар. Аллага шөкер. Һәм монда язылган күзгә басса. Лейла, әйдә аша башлыйк. Безнең башта менә мондый пакет. Менә буны күрсәт. Менә бу. Карагыз, менә минем менә мондай. Тагын минем бар. Менә мондыйлар. Карагыз. Мин синең, ә безнең. Аңламыйсың син исән. Менә мондай. Мондай. Нәрсәдер йомшак монда. Текс. Минем нәрсәдер каты. Мин сезгә инде моны күрсәттем. Так, монда тәмбушкалар дип уйлыйм. Ләкин нәрсәдер монда каты. Безнең монда ниндидер бу бик моңкага охшаш. Слайм дигән. Слайм. Тагын. Монда бөтен әйбер аның белән тулган. Ислам яшәмим. Йөзем бик бу ислам. Нирәдә миңа? Ләкин ул бик ямьсез булып күренә. Лизду. Нирәдә? Ой, явыш. Ислам миңа да шәп бирә. Ага. Хайваннар килеп чыгарга мөмкин. Вау! Мümkün Motor. Şiş motor. Siz mi? Bir. Әйдә, бу ниндидер? Кемдернең башы. Кемнеңдер? Һәм ул нәрсә? Дер туган. Так, ярамый. Безнең 3нче пакетта. Вау, бу воздушный пластилин бугай. Бу. Ошо алырмын микән? Һәм безнең монда титанның койрыгы. Безнең тагын монда титанның бармаклары дип уйлыйм. Әнә, хәзер моны җыярга кирәк. Һәр башны тәңгә куйдым. Нимә миңа? Аякны тәңгә. О, Аллага шөкер, мин бу титанның аягын тыктым. Мин әле ашамыйм. Бер йомырканы. О! Китте. Ул хәзер безнең йөри һәм ашый ала. Мәсәлән, Ләйләне. Әйе, син ашасын әле ул. Син аны шундый ямьсез итеп төзәдең, ул сине ашарга тиеш. Карагыз, дуслар. We are champion. Мин аның пәтиен тыктым. Дусларым, миңа бу уенчык бик ошады. Моның белән бик озак, бик төрлечә уйнап була. Һәм безнең тагын менә мондый бар. Ләйлә, сиңа бу уенчык ошадымы? Миңа да ошады. Менә Мин күпме менә буйбы? лайк куйыгыз, комментарий язырга онытмагыз. Безнең каналга язылыгыз. Әйе! Сау булыңыз, хуш